Бөтә дөнья метеорология оешмаһы фаразлары буенча 2026 елда Кояштың иң актив фазаһы туры килә. Был үз сиратында нинди аномаль күренештәргә килтерү ихтимал. Һава торышы турында һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты, география фәннәре кандидаты Зәкирә Латыпова. Һаумыгыз, Зәкирә Бәдретдиновна. Һаумыгыз. Зәкирә Бәдретдиновна, һез инде 26 елда Кояштың иң актив сагы дип бунан беренче ел искәрткәйнегез һәм шунда ук күз алдына килә 2026 елдың яйы аномаль эссе булыр дип. Аномаль яй дигәндә без нимәне аңлайбыз? Безнең осрашулар шул көн торышы менән нык бәйләнгән. Ни тиклем күп шундай күренештәр, гадәти булмаган күренештәр, без шулай ишарак осрашабыз. Шулай килеп сыгасыз. Шулай килеп сыга. Без беренче тапкыр бул турында һөйләгәнек тә инде. Шулай да кабатлап китһәк, нитмәк дим, камасалмак дим. Ысынлап та менә әле Кояштың менә 24нче ел безнең нык исе булды бит. 25нче без шул вакытта әйтә торган шул 24, 25, 26 шуннан Кояштың ана шул цикл ритмга бойһонган законга рәвешле менә 26 елдан ул нигә аска төшеп яя итеп кеми башлайды бәя. Шуннан һуң менә ул бит шулай күпмедер вакыттан һуң бөтә табигатьтәге бөтен күренештәр дә шул кабатланып бара бит инде. Шул күрә сынап та шулай, әмма менә быелгы менә безнең бит инде март адагында шул безнең Россиядәге гидрометеорология үзәге бөтен вегетационный торнега апрельдән сентябрьгә тиклем прогноз яһый бит инде бит шуның һава торышы турында. Менә уларга яраклы рәвештә менә июнь ысынлап та туры килде. Температура нык исе булманы бит. Нык исе булманы. Менә әдерәк шул теге урта сайылык кимәлендә. Урта сайылык кимәлендә һава торышы нормага ярышлы рәвештә дип әйтә фаразлайдар инде. Шуның менә июль исерәк булырга тиеш. Һәм явым-төшемдәр тагыла нормала дип әйткәннәр инде. Менә август халкынырак, явым-төшем күбрәк булырга тиеш дип фаразлайдар инде. Шуга күрә менә ул менә апрельдә кандай шулай дип фаразлаганнар. Менә хәзер бер куанычлы хәбәр дип әйтергә була инде. Менә ошондай һава торышлар нитә булгач, шундай һава торышы булгач, быел уңыш бик һәйбәт булырга тиеш дип язалар. Иң мөһиме уны йыйып алырга күп булган. Менә иң мөһиме хәзер иң төп һорау ысынлап та иң төп проблема инде һава торышы һәйбәт булып, шуны әгәр дә инде ысынлап та йыйып алырга мөмкинчелек булһа, 1 гектардан 39 центнерга тиклем булырга тиеш дип фаразлайдар. Менә күрербез инде август-сентябрь ничек булыр. Көн бирерме, юкмы дигән. Көн бирерме, юкмы? Бирһен дип өмет итәргә инде хәзерге ошондай катмарлы экономиканың катмарлы социаль катмарлы вакытта әлбәттә бик шәп булыр иде, әгәр дә уңышты йыйып алып булһа. Димәк, Кояштагы ошондай әүдемлек ул югары уңышка килтерүе ихтимал, әйне табигатьтәге күренешләргә килгәндә бына июнь аенда гына көчле давылга эләкте Башкортстандың көньяк райондары. Был шулай ук Кояштагы үзгәрешләргә бәйлеме? Әлбәттә, менә хәзер бит инде менә бөтен табигатьтә булган шул климат менән бәйләнгән күренештәр бөтәһелә беренченнән гел әйтәбез бит глобаль йылыну бара дип. Шуннан һуң икенченнән без тагын да беренче тапкыр әйтеп тә һөйләп тә киткән инде Эль-Ниньо турында. Менә быелгы елда шул иң менә фон бит инде глобаль йылыну дәвам итә. Шуннан һуң Эль-Ниньо быел нык актив, без үткән тапшыруда әйтеп киткәнек, Эль-Ниньоның актив булган вакытында ул менә һаваның төньяк Тымык океанының бит инде өскә катлам һавалары йылына, ул бөтен бер генә ул шул Көньяк Американың ярдары буенда булһа ла, ул бөтен Ер шарының климатына тәэсир итә. Шуңа күрә быел ана шул глобаль йылыну, шуннан һуң ана шул Эль-Ниньоның активлыгы бит инде, шуннан һуң менә яй бит инде ул сынлап та нык һава массалары яйгән актив була. Менә ни өчен менә без урта шарттарда яшәһәк тә, бездә шул торнадога охшаган ул ысын бер Америка күк торнадо түгел бит инде ул. Шулай да бөтен Россия буенча
хәрәкәте буенча торнадо бит. Зыяны буенча ла. Шунан торнадо шул теге давылдар булып тора, чөнки ул менә ул аномаль күренеш ул бер яктан караһаң. Икенче яктан менә караһаң, аны география, физика күзлегеннән аңлату кыен түгел. Ысынлап та менә Рәсәй территориясында без бит инде океан ярында яшәмәйбез, урта киңлектәрдә. Шулай да бездә диңгездәр бар, шулай бит. Шуннан менә ул менә торнадо булыр өчен бер шарт кирәк. Беренчедән ул һава, йылы һава, йылы һәм дымлы һава булырга тиеш. Шуннан соң теге температураның контрасты булыр, капма төрлесе булырга тиеш битендә. Шуннан соң ел булырга тиеш. Аның ни битендә. Шуннан соң шулны күтәрергә тиеш. Менә ул шул нидер давылдар килеп сыккан өчен ысынлап та тагыла шул менә күн күреш нинен караганда кастрюль менән дә сагыштырып була. Мәсәлән, эфе нейкен бит теге менә эфе кастрюльсендә эфе һава икән, мәсәлән, бит менә безнең битендә йылы дымлы һава диңгездәрдән алынган, ул шул ни буласак давылдар өчен ягулык булып тора. Шуның ул ягулык бар битендә, шуның менә теге халкын температураның контрасты өйтә битендә бит. Шуның менә халкын һава килеп катнаша буга, улар осрашалар, төрле һава массалары. Ул вакытта менә теге кастрюльдән капкасыннан иткәнгә, капыл иткәнгә, бит тәтер иткәнгә асыга гышан. Аны шуннан шул тагын өченче шарт булып тора бит инде халкын һава атмосфера фронты яки таудан төшкән ел булырга тиеш. Менә ул шул нидә механизмды хәрәкәткә килтерә бит кастрюльдә. Аның кастрюльнең астына хукканга, кешнән өскә менеп китерүсен бит инде 4нче сынапта менә ел булырга тиеш. Менә ул ел нимәшә ул теге төрлесе ошайтып әйләнә башлый. Мәсәлән, аста көньяк ел икән ди. Теге өстән килгән халкын һава белән килгән ел, ул мәсәлән икенче юнәлештә көньяк көнбайыш икән мәсәлән бит. Шуның бит инде ул халкыны өскә күтәрә бу һаваны. Бу һава массалары болай гына тура менмәенсә, теге икенче төрле юнәлештә булгас, ул әйләнеп менә торнадо килеп сыга. Шуга менә аны география дәресен искә төшердек. Менә Свердловск өлкәсендә булды бит. Анда бит яңарак, 22нче июньдә. Урал таулары. Анда ул вакытта мәсәлән көнбайыштарак безнең Башкортстан һәм Пермь крайының өстендә шул территориялар циклон инде ул вакытта. Шуннан шул циклон ул шул көн сугышка табан күсеп китеп бара ине тау ягына. Шуннан соң шунда бит инде ул циклон, ул бит инде ул түбән һаваның катламы, басымы. Ул бит менә ошо факторлар бергә осрашты тимәк. Шуннан төрле шул һава массалары осрашып бит инде, улар осрашып киткән вакытта ул бит атмосфера фронты барлыкка килә. Шул атмосфера фронты барлыкка килгән вакытта нык зур шундай теге өйкем яңгыр булыттары, теге кучево дождевые дип атала бит, өйкем яңгыр булыттары күп барлыкка килеп бит инде, шуннан теге таудан төшкән ел аларды күтәреп, менә килеп сыкты шул. Европала хәлдән сигарматрар булай. Ул вакытта әлеге вакытта онда котосмалы эфелик. Анда бит Германияла 40тан градустан да югарырак. Онда әлеге вакытта менә Африка ягыннан тропик һава массалары, коры һава массалары үткән, бар биткән бит инде. Шуннан соң шунда менә бер тапкыр бер нидә тапшырудан аңлатып та киткән инде, теге блокирующий антициклон дигән мәгънә бар. Менә шундай антициклон теге һава торышы барлыкка килә, онда бит инде шул теге нык югары һаваның теге атмосфераның басымы, ул шул югары атмосфера басымы урынлашала, ул бер кайда үҙе кынайда митмәй, күсмәй. Шуннан башка һава массаларында индермәй анда үзенең исенә. Шул өстән менә купол формаһында барлыкка килә ул. Шуннан шуга аста исе бит инде, башка һава массалары юк, теге хәрәкәт юк, шуга шул исе нык тора. Шуннан менә хәзер хорый башланлар инде, ул Европадан безгә килеп итәргә, Мәскәүдә хорыйдар инде, Мәскәүгә килеп итәргә мөмкинме дип. Ундан килә башлала, бездә бит инде көнбайыш һава хәрәкәт бит инде, теге западный перенос бит инде, шуннан ул килә хәле ундай көчле, ундай исе булмаясак. Чөнки ул бит йөр өстеннән китеп барганда, теге
көсөн югалта, трансформация дип әйтәләр бит инде рус әйткәндә. Шул көсөн югалта, Башкортстанга килеп иткән сул бөтенләй көсөн югалта. Әйткәндә Башкортстандагы һава торышына элек әйтә торгайнык Мәскәүдән 2 көнгә калыша дип, хәзер инде һава маслары ягынты. Ну, ул закон теге канун әлилә бар инде ул, әлбиттә бар. Әмма ләкин ана шул глобаль йылыну һәм башка факторларның тәэсире аркасында әдерәк ул юнәлештәр әдерәк кенә бозылды. Шуңа күрә элекке кебек менә элек бит инде Мәскәүдә бер күренеш булһа, 2 көндән бездә була торган. Хәзер гел улай булмай. Әгәр дә инде башка факторлар килеп камаса булмаһа, улай була. Ну, шулай да кабатлана әлбиттә. Шул ук закондар хакланып кала. Табигатьтә бит инде үзгәрешләр булып тора, әмма ләкин иң төп географик закондар улар шулай да хакланып калып тора, үзләренең көсөн алып нитеп тора. Дүйім алғанда, Зәкәрә Бәдәрзевна, быйылғы яй ул аномаль яймы, әллә кәдимге яймы? Юк, кәдимге яй. Быйылғы мына метеорологтар, синоптиктар әйтү буенча, быйыл идеаль яй дип санала. Мына ул теге давылһыҙ, күк күреүһеҙ, онда яй булмай бит ул. Булырға тейеш, ул яй була торган хәл. Шуға ул синоптиктарҙың әйтеүе буенча, метеорологтарың идеаль яй дип безнең Башҡортостанда. Әгәр дә ысынлап уңыш шулай булһа, Тағылай яҡшыраҡ буласаҡ. Бер рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә, ысынлап та ул уңыш булһын һәм уны йыйып алыр көн булһын тигән теләктә. Шундай булһын. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө фән һәм технологиялар университеты доценты, география фәндәре кандидаты Зәкирә Латыпова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.